Татарстан Дәүләт Советы янындагы мәйданда техникалар күргәзмәсе бүген һәркем өчен ачык. Монда легендар КАМАЗлар һәм республикабызда җитештерелүче башка техникалар янына басып фотога төшәргә, хәтта менә шы ансат вертолетына утырып, үзеңне очучы итеп тә тою мөмкинлеге бар. Әлеге күргәзмәдә бер искәрмә бар. Бар тик менә шы 3 автомобильгә кул белән кагалырга ярамый. Менә шы кызыл тасма янына килеп, фотога гына төшәргә мөмкин. Бу республикада җитештерелүче затлы ауруслар. Сүз уңайыннан БРИКСка килгән дәрәҗәле кунакларны нәкъ менә шы машиналарда йөрттеләр. Бу машинаның тәгәрмәче миннән дә зуррак, мин анда кирип тә чыга алам. Татар тотып карамыйча ышанмый ди Марс Идиятуллин. Күргәзмә белән танышу өчен хатынын да алып килгән. Һәр техниканы җентекләп күзәтәләр. Вертолетка утырып та карадылар. Өчеп карыйсы килә. Монда уңайлык бик ни. Действительно шаркатырлык. Менә педальләр. Булай басып педальләрдә. Бу машинадан да әйбәтрәк. БРИКС саммиты эшчәнлеген алар телевизордан караган. Татарстан өчен бу бик зур дәрәҗә булды. Кайсы гына каналны кушсаң да, Казан безнең шәһәр турында сөйләделәр диләр. БРИКС өчен нык руланабыз, потому что bütün оешмаларны карыйбыз, bütün узаткан кешеләрне карыйбыз. Ничек рәхмәтләр әйтәләр, ничек мактыйлар. 4 көн автобуслар дөрес йөрмәде, транспорт запт киттек дип, ансы минемчә вообще юк сүз. Акмалиевлар гаиләсе Татарстанда җитештерелгән техникаларны үз күзләре белән күрү өчен Башкортстаннан килгән. 600 чакрым юл үтеп, оныкларына К5 сериясендәге КАМАЗлар, зур тракторлар турында сөйлиләр. Гаилә башлыгы Дакар һәм Ефәк юл раллиында җиңү яулаган, республиканы дөнья күләменә таныткан узыш машинасын күргәч, үзе дә балалар сыман куана. КАМАЗ мастерда беренче мәртәбә күрдем, якын шулай итеп. Элек күргәм юк, телевизордан гына күрдем. Мына мотор итеп утырып карадым да хәтта. Мына прискутель 36 метр. Наил Вәлитовка 85 яшь. Атна дәвамында республикада барган вакыйгаларны БРИКС саммитын ул да кызыксынып күзәткән. Әлеге күргәзмә елларга кадәр буласын ишеткәч килдем әлди. Чөнки үзе дә 50 елдан артык хәрби техника җитештергән. Татарстан бик бай регион. Бу техника сакланып йөрим, горурланып йөрим. Бу 3 көн телевизордан күземне алмадым, карап утырдым. Республиканың 13 сәнәгать оешмасында җитештерелгән техникаларның һәммәсе бер мәйданда. Алар авыл хуҗалыгы, төзелеш һәм башка тармакларда киң кулланыла. Хис китәрлек Татарстанда, үзебезнең Татарстанда шулкадәр техника чыга дип күз алдына китермәгән идек. Җир шарындагы барлык халык безнең хәзер республиканың Казанны белер дип уйлыйбыз инде. Впечатление потрясающее. БРИКС көннәрендә Казанга экскурсиягә махсус килдек. Балаларны да үзебез белән алдык. Күргәзмә бик мавыктыргыч. Саммитта югары дәрәҗәдә оештырылган. Шундый зур халыкара чара вакытында монда булуыбызга бик шатбыз. Дәүләт Советы каршындагы техника күргәзмәсе 27 октябрьгә кадәр иртәнге 9-дан кичке сәгать 8-гә кадәр һәркем өчен ачык. Илдар Сафиуллин, Гадел Меңдубаев, Яңа гасыр каналы.